1922 ел җәмәгать. Шул елны безнең бабаларыбыз бик зур максатка ирештеләр. Нинди максат дигәндә, чөнки һәрбер кешенең тормышында максатлары бар. Ләкин менә шул алар максатлары безгә дә файда китерә. Шул елны алар ислам динен кабул итәләр. Ни өчен зур максат? Чөнки без сезнең белән көн саен Фатиха сурасын укып, берничә тапкыр көнгә Аллаһдан сорыйбыз: "Иһдина сиратал мустaqim". Я Раббым, я безне яраткан зат, я безгә хәйрле нәрсә тели торган зат, безне туры юлга күндер. Һәм монарга безне Аллаһ субхана ва тааля өйрәтә. Иһдина сиратал мустaqim, безләрне туры юлга күндер. Чөнки әгәр дә туры юлга безне күндерсәң, без бәхетле булырбыз, бу дөньяда да, киләчәктә дә. Һәм безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да, туганнарыбыз да, иптәшләребез дә бәхетле булырлар. Без һәрбер кешегә бәхет телибез. Күршегә дә, хәтта белмәгән кешегә дә. Һәрбер кешегә мусульман кеше бәхет теләргә тиеш. Ләкин камил рәвештә бу дөньяда да һәм киләчәктә дә. Бер яктан, әлбәттә, Аллаһ субхана ва тааля аларны турыга күндерде. Икенче яктан, шуның белән җәмәгать безнең бабаларыбыз зур дәрәҗәгә ия булдылар. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кулиллаһумма маликул мульк, ту'тил мулька ман таша, ва танзи'ул мулька мимман таша, ва ту'иззу ман таша, ва tudhillu man tasha, biyadikal khayr, innaka 'ala kulli shay'in qadir." Ey Аллаһ, син барча байлыкка патшасың. Үзең теләгән кешегә байлыкны бирәсең, һәм үзең теләгән кешедән байлыкны аласың. Теләгән бәндәңне Кур'ан белән гамәл кылдырып хөрмәтле итәсең, һәм теләгән бәндәңне Кур'аннан гафил кылып хур итәсең. Барча хәйрият синең кулында да, шиксез, синең һәр нәрсәгә көче җитә дип әйт. Бу Аймаран сурасы 26-нчы аят. Башка аятта Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Карагыз, ман кана юриду ал-иззата фалиллаһи ал-иззату җами'a." Берәү өстенлеккә теләсә, өстенлекне теләсә, барча өстенлек Аллаһ кулындадыр. 35-нче сүрә, 10-нчы аят. Шуңа күрә ислам динен кабул итеп, алар Аллаһны сайладылар, өстенлек, дәрәҗә Аллаһ субхана ва тааля кулында. Бит Умар ибн Хаттаб әйтә: "Нахну каумун а'аззана Аллаһу бил-ислам, фаман ибтагайна ал-иззата бигайриhi ахаллана Аллаһ." Кемдә Аллаһ субхана, без кавым ди, Аллаһ тәала безне ислам дине белән күтәрде. Һәм әгәр дә без өстенлекне, дәрәҗәне исламнан башка бер нәрсә белән теләсәк, Аллаһ тәала безне түбән төшерер. Дәрәҗәбезне әлбәттә алачак. Һәм нәрсә без тарихта күрәбез? Әлбәттә, бабаларыбыз ислам динен кабул иттеләр. Үсә бардылар, дәрәҗә булды, кавымыбыз зурайды, бәрәкәт булды. Ләкин аннары монголлар киләләр. Аннары Иван Грозный килә. Аннары 30-нчы елларда күп мәчетләрне җимереп, күп имамнарны юк итәләр. Җибәреп кемдер юк итәләр. Бу нәрсә соң? Бездә бит дәрәҗә булырга тиеш. Тагын яңадан шул Умар ибн Хаттаб сүзенә кайтабыз. Нахну каумун а'аззана Аллаһу бил-ислам. Без ди кавым, Аллаһ тәала безне күтәрде ислам дине белән. Әминә бу вакыйгалар аның сүзнең икенче өлешенә туры киләләр. Һәм әгәр дә без исламнан башка бер нәрсә белән дәрәҗәне күтәрәсебез килсә, Аллаһ тәала безне түбән төшерер. Дәрәҗәбезне алыр. Демәк, җәмәгать, шул елларда монголлар булсынмы, башка нәрсәләр булсынмы, без нәрсә беләндер башка бер нәрсә алып, шуның белән дәрәҗә алырга булдык. Ислам дине калдырып. Ягъни безнең үзебезнең теләгән әйберләр ислам теләгеннән, ислам максатыннан зуррак була башладылар. Шуңа күрә җәмәгать дәрәҗәдә юкка китә башлады. Бит Аллаһ субхана ва тааля безгә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм аркылы хәбәр бирә: "Ихфазилла яхфазук." Аллаһны сакла, Аллаһ сине саклар. Аллаһ әлбәттә безне саклауга мохтаҗ түгел. Ягъни Аллаһның кануннарын сакла, Аллаһ кушканча яшә, шул вакытта Аллаһ тәала сине саклар. Әгәр дә балам саклый икән кануннарны, Аллаһ тәала аны саклый.
Agar da xotini saqlay, Alloh taolo saqlay. Bu bizning istimizda. Biz iratirga chiyirmiz. Bit aytirmiz, yari. Bu dunyo o'zida ketadi, albatta. Lekin mana bu dunyoda narsa biz solamiz yerga. Shuni kelajakda qiyomat kunini biz olamiz-da. Bu dunyo o'zincha bir vasila, sredstvo deb aytdik. Onun bilan jamoat biz oxiratda darajali bo'la olamiz. Ham albatta onun bilan da o'zimizni tuban darajaga da tushira olamiz. Shunqa nindina voqea bo'lmasin. Nindina situatsiya bo'lmasin. Biz Allohga chiyirmiz. Agarda o'zimizning daraja bo'lib o'tiribmiz ekan, abid islom dinida daraja, muhabbat, ham boshqa yaxshi sifatlar to'g'risida so'z borganda, biz bu dunyo ishini fikrlaymiz. Ikki dunyo to'g'risida so'z boradi. Bu dunyo to'g'risida so'zna bormay, ikki dunyo to'g'risida so'z boradi. Muhabbat yonidan, baxt yonidan. Biz Alloh taolo bizga bu dunyoda da kelajakda da u baxtni tilaydi. Darajani bu dunyoda tilaydi, kelajakda da tilaydi. Bu dunyo bilan cheklanmagan. Shokir agarda biz tilaymiz ekan, daraja, baxt o'zimizga yaqinlarimizga ihfozillah yahfazuk. Allohni saqlaymiz. Alloh taolo sizni saqlaydi. Aytamiz Alloh subhanahu va taolo saqlaydi, ham Alloh taolo albatta bizni saqlaydi. Bu dunyoda naturi, bu dunyo o'zida keladi. Kelajakda da jannat. Subhanakallohu va bihamdik, la ilaha illa anta astag'firuka